Исан Сустурдан Тура Эфирда, Татарстан Хабарлары, студия Айгүл Бадрединова, бүгін программада. Татарстанда бірнеше күн сақланған аномал ісілік нендей көңілсіздіктер алып келді. Ол мен скоро жақты, скоро алып кетті. Руслан Хусындинов шол хақта. Татарстан басуларында дроннар ұша. Шүгіленнәрін көрігім келінді, вредителлеріні. Құш бейтлігінен қырлар қалатын Нияз Рахман көріп қайтты. Бір сум бер хәм, екі сум ал. Халық білен сиешті, халық риза болды. Халбер квартирдан 100 сом 18 айга без шушу программага кирдик. Казанда ишегаларын цикландыруу боюнча үз финансов программасы ничек эшти? Айдар Шаймарданов. Элмәтлернин йокысын ишек кошырган. Дустынан айрылган ишек язмышы хакында Айгүл Бадрединова репортажында. Республикада ісіш егінерге ойламай күнді температураның бек юғары тұруы Татарстан халқын ояқтан еға башлады. Бұ күндерді қияш сұғып Қозандағына 28 кіші ошығы шердем шақыра. 6-сы балалар. Түбән қамында 18 кішіні инфаркт болған деп шекленіп қастахана өзаталар. Хәр екіншісіне инсульт диагнозы қойыла. Аномаль қызылықта нешік соқланырға? Толыра қолдаға репортажда. Заболела голова. И сердце. Түбенкама районының Шенгельші ауылында яшаушы Рауф Салақовның іште вақытта халі кете башлай. Уранда идім дей ол ашығы шердем шундық хастаханаға алып кете. Сәлеметлігі нашарлануын бар тек істіден көре. Башым ауыртты да, жүрекке плохо было. Аларға да интересен, яла интересен. Давление нормально, а я плохо себя чувствую. Бәрия Сабирова жай жүйтіге урамға бүтінлей шыға алмай сулышы қысыла, юрегі қаға бұйыл да жилеткіш астындағына ятқан тек болышмаған. Кардиология бөлігіне бірінші тапқырдан келмейм, бірінші тапқыры. Давление мне купим еще татрам ирмил и ректе шулаюк. Я его ламчикась. Я шип сделали. Табиплар моңа барсы да ісілік себепші болуын әйтә, узған атнада ғана бұл хастаханада 32 кішіге инсульт диагнозы қойыла. Количество обращений в приемный покой. Бізге мұражағат үтішілер саны 8 топқырға артты. Мұнда ісі уақытта физик активлықны кемітірге хәм үйде отырға керек. Соны әзізләп, әмә бек еш ішу мүхим. Әмә артық салқын су ішерге ярамеди табиплар суны дұрыс ішкенде организм ісіні жеңіл кешіре. Татарстанда аномаль ісілік енді бірнеше күн сақлана, термометрлардың 30 градустан түшкені жоқ. Кеше республикада 34 градус тіркелді, соңғы тапқыр мұндай температура 1991 жылда болған еді. Қазанда барлық пляжлар толы, халық судан шықмай дерлік, тәнді суытуының башқа шарасын білмейлер. Спасаюсь от жары, поливаемся холодной водичкой. В воде купаемся, квас пьем. Как-то так. Исті бұлға шаланың ГЕС бестесіндегі пляжда күн сайын табиплар кезу тұра башлаған бірнеше сағат ішінде ердем сұрап, 10 кіші келе ғадатты баш ауыртуына зарланалар. Исіден сақланыр үшін білгішілер күн өзегінде ашық хауада болмасқа табиғи тұқымадан тігілген кейін керге физик үш білен бүтінлей шығылленмәске кенеш еті. Руслан Сынджинов, Игір Романов, Алсу Арысланова, Рафаил Рақифов, Яңаға Сыр каналы. Ісіні жәйге яңғырлар сүрілдіруге тиіш, оларның синоптиклары яқын арада уәғдә етті. Бүгін түнде һәм ертеге күндіз Татарстанда орны белән секундына 15-24 метрға қадар күшлі жел яшінді яңғыр бұзды яуы күтілә. Қайбір районнарда яуым түшім күзетілген енді. Йолларда иғтибарлы болырға, яшін уақытында ашық орында тұрмасқа, юеш, темір әйберлерге қоғалмасқа қошыла. Интернет шілтерінде әлігі видео яшын тезлігі білен торала Татарстанда да оны бірсіннен бірсіне тораталар. Еміштір трассаларда қуар, бұз яуған машиналарының тәрәзілерін ватқан. Бұ хәл шынлыққа тұры келмей, бізнің жерлікті түшірілмеген дейін білгішлер. Жәйгі шілләді суынырға тіләп Татарстаналар сулықлар янына ашыға, пляжы яқшы, кіші көп ере, тік инфраструктурысы йоқ. Лайыш районында яңа ашылған су құйыну орнында мәдіреф ішләмей шөп сауытлары қойылмаған душлары бар, суы йоқ деп зарлана ял етушілер. Бұ шыннанда шулаймы? Хәбәршіміз Фәйрүзә Мәжитова өзі текшіріп қорады. Ескі орында үр яңа пляж. Лайыш райондағы Шулман бойын бұйыл түзіклендіргенлер. Хәзір ол шет ел курортларына ұшап тұра. Мұнда балалар үшін майданшықлар, спорт білен шығылыны орыннары, ял етушілерге ятақлар, хәр түрлі оңайлықлар бар. Өзімні деңгізде ятам деп хесетем, шунды ұшады, рәхәт. Пляжы шеста, суы әйбет.
Кире-кирешке ялытышылар итибарына мина шунды мәглюмат тақталары койылған. Оның бірсінде пляжда өзізіңі нешек тұту қоғыдылары язылған. Икіншісінде исе пляжның территориясы ол 470 метрға созылған деп көрсетілген, әм башқа бірнінде де мәглюмат йоқ. Шишініп кейіні орынлары, су сату нұқталары, спорт майданшықларын көрсетіп тұрушы белгілер қойылмаған. Ял үтішілеріні юғарыдан көзетіп тұру үшін қаланшасы түзілген, әміне құтқарушылар мұнда йоқ. Ғыммен біз аларының пляжда бір ұрында да ұшыратмадық. Спрашивается, где? Олар қоя екен. Құтқарушылар керегінде менім екі балам, әгер шауып суға кіріп кетселер, көз құлақ болсалар бек яқшы, тек көрінмелер. Біраздан құтқарушы орнында да кіші бардыққа келді. Я администратор на прокате. Временно заменяю спасателя. А где мистер спасатель? Не могу знать. Ял итергә килүчеләр башка уңайсызлыклар турында да сөйли. Монда чүп савытлары юк. Аннан соң туалетлары юк инде. Я уже два часа хожу в туалет, они не работают. Менә хатын-кызларныкы ишеге ябык. Шулай ук монда белдерү дә бар. Техник сәбәпләр аркасында бәдрәф эшләми дип язылган. Сәбәбе су булмауда дип аңлаталар. Набережныйга дип отдельно водозабор ясыйбыз, скважина бүрек итеп, безнең набережная отдельно скважина была да и сулар лабирса киләчәктә әйбәтләнә бер-ике көндә инде төзергә кирәк әзгенә. Куенып чыккач юынып алыр өчен менә шундый душлар бар. Алар монда дүртәү. Монда бер үзлексез су килә дип әйтеп булмый. Шулай да аяк юырга булса да ярый. Пляж яңа булган эчкәлекләрне тиз арада төзәтергә вәгъдә итәләр. Иң мөһиме озакка сузылмасын һәм аңарчы кыену сезоны ябылмасын иде. Фәйзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңагастар каналы. Түбән Камада пляжны төзекләндерә башлыйлар, тек төзүчеләрнең юлына якын тирәдәге дачалар да яшәүчеләр каршы төшә. Үз бакчаларыннан су буена алар 30 ел буе туп-туры йөри торган була. Хәзер исә ремонт булганга ул сукмакны тимер койма белән әйләндереп алалар. Пляжга хәзер тип капкадан гына кирип була. Тик өлкәннәрнең әйләнгечтән йөрисе килмей, алар якында гына кыйнырга тели. Бүген җыелышып нишләргә дип фикер алыштылар. Проектның авторлары бер нәрсәне дә үзгәртергә җыенмый, чөнки бу рекреация зонасы санала. Әтенә кымлык барыбер эшләмәячәк. Татарстан сулыкларын елан басмаган һәм куркырга урын юк әдәттән тышкалар министрлыгында шулай дип хәбәр иттеләр. Инде берничә көн буе телефон аша республика халкы куркыныч эчтәлектәге хәбәрләр ала. Янәсе көн кызу булу сәбәпле елга күлләрдә агулы еланнар күбәйгән. Иң кызыгы шунда, мәгълүматны әдәттән тышкалар министрлыгы исеменнән тараталар. Соңрак бу хәбәрнең Чечняга кагылышлы икәне билгеле булды, тик анда да аны кире кактылар. Имеш-мимешләргә ышанмаска һәм ашыгыч ярдәм хезмәте телефоннарын юк бар сорау белән борчымаска киңәш итәләр. Бу вакытта ярдәм кирәк кешеләр коткару хезмәтенә чыга алмаска мөмкин. Алар җир өстендәге хәлләрне кышлар оча торган биеклектән күзәтә. Татарстан районнары басуларына махсус дроннар чыга башлады. Ул хуҗалыгы министрлыгы 2-нче ел рәттән заман технологияләрен куллана. Лойыш, Арча, Мәслим, Бүгелмә, Питрәш, Әлмәт, Тәтеш һәм Чистай районнары өстендә пилотсыз очкычларны күрергә мөмкин. Алар нинди мәгълүмат туплый һәм дроннан куркырга кирәкмиме? Арча кырларыннан Нияз Рахман белеп кайтты. Сызгырып хавага күтәрелә һәм эшкә кереше Арча районы кырлары өстендә хәзер каршыгалар гына түгел, махсус квадрокоптерлар да оча. Аны моннан бер ел элек Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы тапшырган эш барышын куш бөеклегеннән күзәтәләр хәзер. Без инде яз башыннан ук башта үсемлекләрнең тишелешен карадык, аларның тишелешен тигезлекләрен. Шулай ук төрле йорт кимерүчеләр зарар китерә, менә аларны юк басуда оялар нәрсәләр юкмы, аларны өйрәндек. 300 тормый пилотсыз очкыч бүген Акбарс агрокомплекс кырларында ул элек 12 мең гектар мәйданны җәяүләп әйләнергә туры килсә, хәзер агрономнар кырларны басу башыннан гына күзәтә. Хезмәтне дә җиңеләйтте һәм кеше керә алмаган урыннардагы хилафлыкларны да ачыкларга нык булыша, ди агроном Рөстәм Мөхәммәдиев, хәтта курткычларга кадәр күрә икән. Шүгүләннәрен күрергә мөмкин инде. Даже вредительләрне, авыруларын да күрергә мөмкин. Квадрокоптер безнең ул асхарак төшереп тә карап була инде, карчыкка төшереп ягын китереп үсемлекне. Квадрокоптер ярдәмендә кырлар халатын куш бөеклегеннән карарга мөмкин. Менә без хәзерге вакытта рапс басуында биредә инде үсемлекләрнең шактый актив чоры рапс охырына пешәчәк ата. Шунысын әйтик, монда инде төрле зарарлы бөҗәкләр дә барлыкка килгән. Мәсәлән, менә монда чәчәк бөреләрен ашаучы курт шактый активлашкан. Шуңа күрә нәкъ менә коптер файдаланып, аларның барлыгын ачыкларга мөмкин. Мондый дроннар хәзер Арча басулары өстендә генә түгел, Лойыш, Мөслим, Бүгелмә, Питрәш, Әлмәт, Тәтеш һәм Чистай районнарында да эшли. Авыл хуҗалыгы министрлыгының бу бүлегеннән актив рәвештә кулланабыз җитәкчелек. Басуларны эченә үк һаман кереп карап йөреп булмый, һәм ул
астан икинчи рекордна инде. Кыридан матур болуп көрүнө басуулар. Биз инде дронну киртип жиберебиз да инде чүрөбүз. Хам инде басууларнын орталарына инде агрехлар калган, койда нече керек шешилген, нече керек тишилишин, нече керек үстө мына шуларны инде биз өзүбүзгө колдонабыз инде карайбыз шуну. Кырларына кош бийиктигинен күзөтүү эле келечекте тагын да артырга мүмкүн дроннорду кырчиктерин чечүү майдандары картасын тиркөө көбүк иштерде да колдонурга эсептер. Эң мөхүмү өчкөч кире хужаларына айланып койтсун. Арча районунан Нияз Рахман, Александр Лабанов, Яңагастыр каналы. Татарстан районнарында кобат ишикли мөхитне текшерделер. Район башлыклары киши һәм орта бизнеска мөнәсәбәтне үзгәрткәнме? Нәтиҗәсе тиздән булачак. Хәзергә 6000 эшмәкәрне сораштырганнар. Бу бизнес һәм хакимият форматындагы очрашуларның нәтиҗәсе буларак эшләнә. Татарстан эшмәкәрләрен бүген нәрсә борчыйсың? Лесән Сабирова. Рабочая высота где-то 70-80 метров. Алексей Галюцин моторлыкны бийиктен корогой ярата. Чемпионат вакытында коптерларны ховага көтөрү элеге тыйылса да, бу иш белән ул инде 5 жыл шөгыльләнә. Тек узган ел 70-ләп шундый эшмәкәрне ховадан жиргә зур штрафлар төшере. Рөхсәтне ФСБ, Росгвардия, транспорт комитеты, Татаэронавигация кебек күп санлы оешмалар белән килештереп кенә алып була. Алексей проблемасын эшмәкәрлек буенча советта президент касыйлый. Собрали всех, все регулирующие органы. Советта жоопту ишмаларына жыйып жаңа регламент түзүлдү. Сентябрь айында ховодан чыгарууга рөхсөт ала баштадык. Илештирүү бишкенге калдык. Татарстан бүгүн элиштеги бизнеске эрик берген биринчи тебек. Шулай оролошуп, кеңешлешип иштейлер. Узган жыл райондордо ишликли мохитне ирендилер. 21% ишмекер хакимиятнын мүнөсөбөтүнө тискери бая берген иде. Коммуникация со стороны местной власти. Яртысы дөлөт органдары тарапынан мәгълүмөт жетмөөнө зарлана. Алар сүзлеринчә оролошуунун нәтижеси болорго тийиш. Ул һеч кине да сабантуйга яки хейрия чарасына окшай Шуннан Сахар районда юл картасы булдырылды. Нәрсе өзгәрүен быйыл кабат тикшерәләр 6000 эшмәкәр жирле хакимияткә үз бәясен биргән инде. Тикшерү органнары белән мөнәсәбәт киеренке кала. Татарстан һәм тулайым ил буенча уңай үзгәрешләр юк дип белгечләр планлы тикшерүләр саны кимесә дә планнан тыш узатылганнары арта. Административ штрафлар саны да үзгәрешсез кала. Бизнес омбудсменга килгән мөрәҗәгатьләрнең чиреге дә шул турыда. Если на уровне руководителя... Үзәтчелек органнары жетекчеләре бизнеска басымны кимитүү өчен алып барылган үзгәрешләрне кабул итсә дә, остагылар дәрәҗәсендә үзгәреш юк. Алар тикшерүгә чыкканда ук гаепләргә штраф язарга дип бара. Үз эшләре белән мәшгульләр өчен хокукы яклау үзәге булдырылган өендә эшләүчеләр күзәтчелек органнары консультациясын ала алачак. Ләйсән Сабирова, Мирзалишев, Яңагастыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Стадионнар гана түгел, кунакханалар да шыгрым тулы. Бик көп шетелдерден килгән кунаклар, без аларны һәр вакытта да үзебезнең ялмаебыз белән кабул итәбез. Шетелдән килгән футбол җанатарлар белән Илдар Тафилин аралашып кайтты. Әлмәтләрнең йокысын ишек кашырган. Дустыннан аерылган ишек язмышы хакында Айгел Бәдретдинова репортажында. Бүгін Рустам Минхановның Қазақстанға сәфәрі башланды. Мында біздің президент Халықара ислам иқтисади форумының қонағы. Ертеге ол Қазақстан премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев белән ұшырашашақ. Аннары Астана ислам форумы һәм біздің телеканалының корпункты ашылышында қатнашашақ. Есезге түшіребіз, президент Нұрсұлтан Назарбаев та июнь ортасында біздің республикаға келді. Татарстан белән Қазақстанны күптәннән эшлекле һәм дусана мөнәсәбәтләр бәйли. Хезмәттәшлек турында ике яклы килешүгә инде 1996 елда ук кул куйылган. 1 сум 1 де 2 сум ал. Казанда ишек алларын төзекләндерүдә үзара финанслау алымын куллана башлаганнар. Ул йортта яшәүчеләрдән акча җыюны күзаллый. Идарәче компания җыелган һәр 1 сумга тагын берне өсти. Шул күмәк акчага соңрак яшәүчеләр белән килешеп, алар сыраган эшне башкаралар. Программага инде 7 йорт кушылган. Нәтиҗәсе нинди халык канәгатьме? Айзар Шаймарданов. Балаларына шаугыр килеуінен ишек алды тынмай. Мында футбол майданчығы да тау, түрлік ертелер, утыргышлар, отынгышлар қымлыққа қадар бар. Қазаның Акольни урамы 3-ші йырт ишек алдында хәзір һәр нәрсе яңаша. Барсы да мында яшәүчеләр ақшасына ясалған. Хотя у меня дети уже выросли, собственно, здесь мы... Менің балалар енді өсіп жетті, мында ойнамайлар. Ләкин меңа ай сайын ес сум беру жәл түгел, бұл бет көңілге рәхәтлік бере. Ә былтыр бұл ишек алды ташланды хәлдә була. Йырты яшәүче активистлар Қазан хакимиятына мөрәҗәгать итә. Шәһәрдә акча юк диде. Люция Айбушева бу йортның рәисе. Аңа ишек алдын тиз арада яхшыртуда бер генә юл бар. Халыктан акча җыю дип киңәш итәләр. Халык җыенында бу тәгълимне күтәреп алалар. Нәтиҗәдә ай саен һәр фатирдан 100 сум җыганнар. Коммуналь түләүләр кәгазендә ул прочее дигән пунктта аерым килә. Идарәче компания җыелган һәр бер сумга тагын берне өсти. Авылдагы үзара финанслау программасы кебек үк.
Күптә өтмей, күз алдында ишек алды үзгәре башлай. 18 айға 100 сум иттіріп жесақ, 194,400. Итаған управляющий компания 194,400 істейді, біздің ақшабыз 388 сум 800 бола. Ишек алдын түзіклендіру мұның мүлінгіне тамамламай, қазір береді яңа планнар құрып яшейлер, мұна шушы баскетбол майданшығын юмшақ резин қатлан білен қапламақшылар. Әбейлер үшін бірінші отырғыш қойу планнаштырла, қамда мұна шушы футбол қапқасы сеткасын тұлысынша алмаштырмақшылар. Әйіртің екінші ағын бүтінлей құйма білен ұратып алырға ниетлілер. Өзара финансау программасында қатнашу мәжбүрі түгіл, мәселен, Акольни ұрамынан 28-ші хам 30-ші үртларына ұртақ ішіг алды тұры келі, ләкен бір үрт оқша жиудан баш тартқан. 7 дворов у нас уже қат. Біз барлығы 7 ішіг алдын түзіклендірдік өзара финансау программасын негізінде. Кеші бұ оқшаға іш ішленуін көргеннен сан оқшасын берерге қорықмай. Бүгін Киров районында 1 миллион ярын сом ақша жиылған әлегі башланғыш білен көптен түгіл Қазан мэрі Илсур Мершинді қызықсынған еді. Ол халыққа аңлату үштері алып барға құшты. Кіші нәрсе үшін ақша түлегенін яқша аңларға хәм нәтижесінді күрірге тиеш. Айза Шаймарданов, Ғаділ Муллахметов, Яңа ғасыр қынала. Бүгін рәсми рәуіште Татарстанда Лев Толстой елі ашылды. Есізге түшіребіз, ұзған елінің 21 сентябрінде Рәстәм Мінғанов 2018-ні шушы бүйік рус язушысы елі деп иғлан етті. Шараларының Қазан Федерал университетінде башлануы шырақлы түгіл, Лев Толстойның тұрмыш елі башқала қам университет лентіңіз бәйләнген. Республика районлары қам шахарларында да ел дәуамында түрлі әдәби кешелер ұздырылашақ. Бүгін футбол бойынша дүния біріншілігінің ширек финалына шыққан барлық иллер есімлігі белгілі бола. Санкт-Петербургта Швеция и Швейцария командалары арасында ойын өтті, енді есе 1-0 Швеция пайдасына. Кешкі 9-да Англия, Колумбия футболшылары күшін ашашақ, ойын Мәскеуде оза. Дүниядағы ең зур Құрәнні де көрәлер, тарих білен де қызық сыналар футболдан бұшаған арада шетел қонақлары мәдәни мирас білен танышырға уақыт таба. Қойларда болырға үлгіргендер, нәрсеге ғажапленәлер, маршрутларын Гүлнәс Сайфединова үйренді. Фабиан хәм Виктория Зия отырау шәхәршігі тарихы білән таныша Қазанға ұзған жымғада келелер Франция Аргентина матчына. Инді бүгін түбән Новородқа юл тұталар, оңа қадар рухи азық тұғылап қалырға деп экскурсияға шыққанлар. Кремльдә булдым, урамнар матур, менә монда да биналарны карыйбыз, бар да тарих белән суарылган. Деревянный храм в честь святой живоначальной Троицы с тех самых пор на своем месте сохранился. Айрым гына да киләләр, төркемләп тә йөриләр, чемпионат вакытында Зия утрау шәһәрчегенә Россиядән килүчеләр кими төшкән, әмма чит ил туристлары арткан. Это связано с ограничениями на передвижение автобусов. Өзебезнең туристлар киеме кунакханаларда тору өчен бая кыйммәтләнү шулай ук самолетта ушу хакыда арту белән дә бәйле. Әмма чит ил туристлары килә футбол булмаса, алар монда кайчан килеп җиткән булыр иде. Күреп китәләр, алар башкаларга сөйләячәк. Қазанға келушілер арасында ЮНЕСКО Бүтіндүния мирас есімлігіне кіртілген үш объектта популяр. Кремль башқаланың өзегінде ғана болса, Бүйік Болғар һәм Зия утрау шәһәршігіне қадар барып жетәләр. Чемпионат башланғаннан бирле бұл екі объектта 20 мыңнан артық турист болып кеткен. Қазан Кремлінде де шет тілде алып барылушы экскурсиялар артқан, волонтерлар да ярдәмгә килә. Интернетта мақтасыздарын көп ишеттім, барып қайтырға кеңеш иттеләр. Менә келдем, үкінмейм, Кремльдә булдым. Мәшиттә чиркәүдә бер урында урнашкан, бу мине гаҗәпләндерә. Казан искиткеч матур, Идел елгасы, Кремль кешеләре бүтән шәһәрләргә караганда сезнекен ныграк шаттым. Биналарға хозурланган арада яңа һөнәрләр дә өйрәнәләр, экскурсиядә ир егетләр күбрәк, ни дисәң дә чемпионатка килүчеләр бит. Мы работаем. Туктам ише эшлибез дип әйтә алам, тик утырганыбыз юк. Өлкәнерәкләр сораштырырга ярата. Совет чорында ничек булган, хәзер ничек диләр. Күбесенең ул чорда безгә килгәне дә булган. Болгарға барып, дүниядағы ең зор Құрәнне дә қарайлар. Узған иланда 92 елдан турист булып китсә, быел география күпкә киңрәк булачагы аңлашыла. Мы сдаем красивейшую гостиницу. Бик матур кунакхананы ачачакбыз. Ул бүйүк мәгърифәтче Кулгали исемен йөртәчәк. Монда ресторан да, күп функцияле заллар да урнашачак. Тарихи объектлар да туристлар өчен уңай шартлар булдырудан туктамыйлар. Чемпионаттан соң Татарстан турында ишетүчеләр артып, монда килүчеләр саны күбәю ихтималы зур. Гөлнәс Сәйфетдинова, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Қазан дүния чемпионатының бірінші 5 шәһәр есімлігіне кірді. Социалшілдерді шетел жанатарларының постлары бойынша. Шынды текшірінуіні ЮСКАН мониторинг системісі ердемінде 1-2-3 ел ету қызметі өткерген. Олар Инстаграм, Фейсбук, Твиттер кебі қушымталарыны үйрені. 13-ші июннен берлі шетелдердегі язмаларыны қорай. Бірінші орында Мәскәу, екіншіде Санкт-Петербург, Калининград, Қазан һәм Сочи кетірілі. Қазан туристларыны юққағына жәлі бітмеген деп саны текшірушілер. Біріншіден бізді күшлі командалар ойнады, екіншіден Универсиада, Конфедерациялар кубогын өткеріп, танылуды себепші болған.
Чемпионат вақтында Қазан кунаханаларында иң көп кеше қонған түн белгілі болған 30 июнде Франция белән Аргентина ойнаған күні олар 96%-ға тула. Әгімімен бойда кірім көлемі 1,5-2 тапқырға артқан. Түн қонарға орын таба алмаймын деген сөз бұл күндерде шын барлыққа тура келуі бек ықтимал, чүнки бұл жұмғаға бөлмелер 100%-ға тулар деп күтіле. Зор ярышның иқтисады көрсеткішлерін Елдар Сафиуллин барлады. Килген һәр турист сон өчен булса ул калдырган акча икътисадка өстәмә сум дигән сүз. Өстәмә акча керсен өчен алар монда төн булса да кунарга тиеш. Ә бу ике атнада туристлар чыннан да кунып кала. Казан кунакханәләренә югары бәя бирәләр. Әйтик, Мәскәү, Санкт-Петербург һәм Түбән Новгородта булганнар. Бүлмәләр иркен, яхшы һәр кеше күләшезле, ягымлы хезмәт күрсәтү искиткеч. Бәя дә бик югары түгел. Без мында 4 йылдызлы кунакханәдә яшәдек. Барысы да ашады. Без канагат. Дөнья чемпионатында Казанның тагын бер уен уздырасы калды. Кунакханәләр буенча беренче нәтиҗә билгеле. Номерларга ихтияҗ бик зур була. 2 ел элек җәйге чорда отельләр 65%-ка тулса, узган ел конфедерацияләр кубогы вакытында 75, ә быел бу күрсәткеч 90%-ка җиткән. Футбол буенча дөнья чемпионаты булган вакыт белән зур вакыйга булмаган гадәти җәйге чорны кайырыла бу кунакханәләрнең киремен 1,5 һәм 2 тапкырга арттырды. Кунакхана бизнесын берничә ел элек әзерли башладылар. Әйтик, 3 ел элек Казанда 170 кунакхана булса, хәзер 196. Казан кунакханәләрендәге 18 мең урынның күпчелеген чит илдән вәкилләр алып тора. FIFA безгә дә бик кагылды. Безнең бик күп чит илләрдән килгән кунаклар, без аларны һәр вакытта да үзебезнең ялмаюбыз белән кабул итәбез. Һәр вакытта да аларга шатбыз. Алар канәгать булып китәме? Әлбәттә, бик күп рәхмәтләр калдыралар. Кунакханәләрдә иң табышлы көн 6 июль булачак дип белгечләр. Безнең стадион Бразилия һәм Бельгияны кабул итә. 6 июля состоится еще один легендарный. Әлеге кадәр иң югары күрсәткеч 30 июль көнне булды. Киләсе җомгада без 100% булыр дип уйлыйбыз. Бу бик югары нәтиҗә булачак. Футбол буенча Россиядә узучы дөнья чемпионаты мавыктыргыч уеннары белән бер рәттән икътисади яктан да бик отышлы чараларның берсе. Ярыш булган көннәрдә стадионнар белән бер рәттән кунакханәләр дә читтән килгән вәкилләр белән шыгрым тулы дияргә мөмкин. Гадәти вакытта читтән килгән вәкилләр 25-30% булса, ярыш вакытында әлеге күрсәткеч 90%-ка кадәр җитә. Һәм дөнья чемпионатында бу күрсәткеч ортагына барачак дип фаразлый белгечләр. Илдар Сафиуллин, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Фанфест бии Швеция һәм Швейцария командалары көч сынашкан көндә FIFA җанатарлар фестивалендә үзенчәлекле флешмоб узды. Шәһәр һәм оештыру комитеты волонтерларын бию берләштерде. Дөнья чемпионатының рәсми җыры булган Life It Up композициясенә башкарылган флешмобка теләгән һәркем кушыла алды. Әлмәттә яшәүчеләрнең йокысын ялгыз ишек кашырган күршедәге зоопарктагы хайван төннәр буе кычкырып чыга икән. Кешеләр болай булмый дип халык контроленә яза. Тик бу вакыйганың алай гына булмавы ачыклана. Ишек кыйсасы безнең репортажда. Дустын югалткан ишек шулай кычкыра дип кем белгән? Әлмәттнең ял паркындагы зоопаркында ишек менә шушы кечкенә ат белән бергә яшәгән, әмма аларны аералар. Просто расселили. Хотели, чтобы получше было, чтобы это поле вместе были. Айыргач ишек кычкыра башлый күршесен сагынып. Парк янында яшәүчеләр тавышка түзә алмыйча халык контроленә мөрәҗәгать итә. Аңламыйлар алар ялгыз калган ишекнең йөрәк яраларын. Менә ул хат. Анда Инна дигән ханым күрштәге паркта ишек кычкыра чарасын күрегез ди. Они как начнут вот с утра 2 часа кричат, так? И заканчивают. Ну, 4 может закончить. Честно говоря, иногда несколько так неожиданно бывает. И довольно-таки громко. Табигатьтә бер-берсе белән яшәргә тиешле булмаган хайваннар арасында дуслык җепләре бәйләнү очраклары шактый. Менә бу кадрларда сез Амур исемле юлбарысны Тимур дигән кәҗә белән бергә йөрүләрен күрәсез. Приморье краендагы сафари паркта булган бу хәл бөтен ил халкын гаҗәпләндергән иде. Әмма Әлмәттәге мәхәббәт тарихы күңелсез. Понида ялгыз хәзер ишекне дә халыкның йокысын бүлмәсен дип Әлмәттнең ат спорты буенча мәктәбенә күчерәләр. Ишти ишек чукмарын дигәндә романтик рухлы ишекнең язмышы шактый катлаулы булып чыкты. Сюжет эфирга әзерләнгәндә әлеге ишек бөтен Татарстанны кап чыгарга өлгерде. Әмма туры мәгънәсендә түгел. Хәзер аңлатам. Башта ишек Әлмәтнең мәдәният һәм ял паркында була. Соңыннан аны
Ат спорты мәктәбенә күшерәләр, анда ул төн куна һәм аны тиләшегә алып китәләр дип әйттеләр безгә. Әмма бу районда әлеге информацияны кире кагалар. Соңгы мәгълүмат буенча ишек хаманда Әлмәт районында әле. Бу ишек паркта кычкырганы түгел, ә үзебезнеке ди ат спорты мәктәбе җитәкчелеге. Дустыннан аерылган ишекне инде иртүк бездән алып киттеләр дип ышандыра. Кайда икәнен әйтмиләр. Кирәләр. Әмма сарайда торган бу ишекнең моңсу күзләренә караганда, шул ук романтик җан. Айрылмагыз, айрылмагыз, булса да сәбәп беләре, канатларына кайыра ул, айрылу сәгатьләре. Айгел Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Ирек Хабибуллин, Яңа ғасыр каналы. Әлеге шундый яңалыклар иде, матур кичләр сезгә, исән сау булыгыз. Хватит мечтать! В автоцентре «Марка» пора покупать! Только до конца июля японский «Датсун Ондо» всего за 359 тысяч рублей. 4 пятерки, 3 семерки. Татар эстрадасының гипераншлаг жиюши артистлары филармония сахнесінде. Салават Фатхетдинов, Ойдар Галимов, Гузель Уразова, Фирдус Тямаев, Ильсия Бадреддинова, Энвер Нургалиев, Рифат Зарипов, Ильмира Сулейманова, Зинира Хамризат Рамазановлар, Донир Сабиров, Резида Шерафиева, Нефкат Нигматуллин. Сигзинчи июль филармония. Почему покупатели Эльдорадо на коне? Потому что за каждой покупкой идет бонус до 30% на следующую покупку. Не требующий разморозки холодильник Хайер по суперцене и 11 400 бонусов на карту или оформите рассрочку. Ждем вас в Эльдорадо! Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үзешен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганчысы җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик июль аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көния көн шығышта яңгыр явашак. Температура 27 градус. Республика бұзда ояз ұшан бұлытлы хава. Йоғын түшінлер йоқ дейерлік. Түнгі сағатлерді температура біраз түші, әкіндіз ісі хава соқлана. Түния күн шығышта да 28 градусқа қадар жыла. Татарстанның түнияғы әгірже Менделеевскида орыны білен ешін көтілі. Шулай оқ бұз яуыда иқтимал. Пенжешембе күнне йоғын түшінлер орта температура түші, мұндай хава тұрышы, отна дауамында сақпана деп бәғдейді синоптиклар. Түния күн батыш орша көкмара болташта олмашыны үшін бұлытлы хава, күн яқтан орташа тезлікті жел. Күния күн батыш бұлғар, бұа шепірәлейді йоғын түшінлер йоқ дейерлік, температура плюс 27 градус. Татарстанның зәк районлары Шистай, Нұрлат, Ақсубайда йоғын түшінлер орта температура біраз түші. Температура югары булу сәбәпле республикабызның урмандарында яңгын чыгу куркынычы бик зур. Ут белән сагыш итсәгез иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Росбанк Сосиете Генераль берлеге дөнья күләмле дәрәҗәдәге Россия банкы. Премиальный пакеты ул акчаларны кулай шартларда урнаштырып, уңайлы һәм югары хезмәт күрсәтүне тәэмин итә. Башкалабыз Казанда аз булытлы һава көтелә. Температура 28 градус. Көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы түбәнәя. Тирекемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 52%. Җирнең магнит каратыныш. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән мин булыгыз.